Праздником вас! Спасибо. Главным символом республики. Биттер магнитлар алыгыз кызлардан билекке. Бүгін 7 февраль Татарстан Республикасының дәулет туғрасы қабыл етілген екен. Мұнан 23 жыл өтті. 1992 жылының 7 февралінде Татарстан Юғары Советі Татарстан Республикасының дәулет туғрасын қабыл етті. Қызғанышқа қарсы бүгін біздің суверенитетімізді, дәулетімізді сувенир бір тішіншеге айдайым қалуына қарамастан, біз татар яшьләре азатлык оешмасы Татарстан туғрасы турында искә төшерергә булды халкыбызга һәм Казан буйлап менә бу күргәнегезчә матур магнитлар таратабыз. Аның белән бергә тугра Татарстан Республикасының туграсы белән фотомарафон ясыйбыз һәм интернетта таратырга җыенабыз. Әлегә көнгә кадәр 3 көн кала без интернетта флешмоб башладык. Социаль челтәрләрдә халкыбызда милләттәшләребезгә үзләренең аватаркаларын, төп рәсемнәре урынына Татарстан гербын куярга чакырдык. Бу акция шулай да уңышка ирешелде һәм күп кенә милләттәшләребез, йөзләгән милләттәшләребез үзләренең төп рәсемнәре итеп Татарстан гербы итеп куйдылар. Бүгенге акциябызда безнең максатлары беренче чиратта милләтебезгә, халкыбызга искә төшерү бу көн турында һәм хәбәрдар булу. Бүген Аллаһы боерса 500 магнит таратылачак.